Tutun spida. Korkutma былай да, аяклар былай гына дырылдап кына торам. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булым әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгән. Әле безнең 3нче выпуск була, Алла теләсә. Эшләп бетергәнчме менә? Булды, бик матур булды. Аллага шөкер. Так что Июнь башы. июнь башы менә бүгін безнең 3нче сентябрь. Бүген 24 сентябрь бүген. 24 сентябрь шушы көн эчендә без цоколь стеналарны күтәреп, инде менә кровельный эшләрнең, түбә эшләренең ахырына чыгып җитәбез бугай. Аллага тапшырып, шуннан да ничә ай эчендәме башлаган идек. Әлбәттә инде мин сезнең белән эшли башлаганда бай берен булачагына ышанган идем. Аллаһ Тәгалә тапшырып башладык. Аллаһ Тәгалә рәхмәтен дә биреп торды. Ничектер в нужное время, в нужный момент оказались и кирәк вакытта менә яңгырдай вакытында яудаймы, менә Тукай шигырендәге шикелле. Кояш та вакытында чыкты, кирәк вакытта киптерер өчен. И дине фундамент салып әйткәчендә бит әзгенә яңгырларга кирәк сиптер торырга. Аның өчен яңгыр Аллаһ Тәгалә үзе бирде бөтен әйберне. И бүгенгесе көндә дә менә түбәне эшли башладык. И Аллаһ Тәгалә шунда юлны ачты. Димәк, без сезнең белән юкка гына очрашмаган. Бөтен әйбер миңа ничек дип әйтим, Ул теге ниятең дөрес булса, теге безнең ният тоже теге сезне алдалау түгел, сезнең ният тоже теге ниндидер кеше алдалау түгел, нинди түгел, бөтен нәрсә ул теге халал дөрес. Шуны теге сине генә бүлдереп әйтәм, барыбер башлаганда эшне башлаганда кешене бит теге белеп бетермисең әле. Теге әйе, сүздә шулай әйтәбез, Алла бирсә әйбәт эшләбез, яхшы була, безнеке яхшы була дигән. Монсы сүз, но эшли башлагач, барыбер мин көн саен монда киләм, карыйм, егетләрне дә күзәтәм. Но шуннан да мин ансы өчен сезгә теге бу рекламадан дип әйтәм түгел, ничек башлай, ансы өчен Ильяс сезгә кул кысып рәхмәт әйтәсе килә. Шуннан да на совесть, порядочность и егетләр дә әйткән сүзләрендә торып, четко дөрес итеп эшли торган. Стройка булгач барбер теге нәрсәдер үзгәрә, нәрсәдер согласовать кирәк. Анда моментлар була, теге булмый түгел ансы. Миңа шуны сошады, теге картинада ясап куйдык та, все булай теге картина. Киләләр, егетләр дә сорыйлар, Рифат, бу җир булай булса, менә булай була. Ул теге компьютерда ясап була, менә булай ясагач матуррак була, булай булса җылырак була, булай булса яхшырак була. Әйдә, ничек итәбез? Егетләр белән сөйләшеп, киңәшләшеп эшләгәч, минем үземә дә, даже хәтта әти-әниләрдә килеп китәләр, сорашалар. Алар да менә чыннан да булсын дип эшли торган компаниягә эләккән соң балам дип шатланалар. Без инде синең Инстаграмда көн саен, мин инде үзем стройка көн саен синең килеп йөрмәдем. Но көн саен синең Инстаграмнан, стористан, әйтәм, монда булай раз теге скрин ясап алам да, Маратка җибәрәм, әйтәм, бу әйберне тегеләй итәргә кирәк, бу әйтергә кирәк, карап бетерегез әле дип. Карап бардык Инстаграмда, анда инде безнең егетләр дә инде танылган кешеләр булып бетәләр бугай синең Инстаграмда. Рифат үзе собственноручно үзе кадак кага. Кага белә икән алда. Эй, алмалай бит. Кырыгалык асыл инде. Бисмилlah, нормально, Аллага шөкер. Үз кулларым белән эшлим. Монда җегетләр чүкештә автограф сорыйлар. Нәрсә дидең, Рустам абый? Аннары аукционга куябыз чүкешне. Хатасыз. Бу 4нче урынга разыгрывать итәбез әле. Я мен чүкешсез калам. Менә шунда да танышып беттек, дуслар артты, танышлар артты. Киләсе ис аласы булса, инде әле булса эшләп торырга кирәк баштан. Бетер Алла теләсә әкрен генә. Аллаһ Тәгалә бирсә. Күрә, мөрәҗәгать миңа әлеге мизгелгә эшләп килгән эшләр ошап бара. Аллага шөкер, это самое главное. Это самое главное. Бүген теге әзрәк синең каналда, безнең каналда да әзрәк синең турында сөйләшәсе килгән иде. Теге без стройка турында гына монда күрсәтербез, аннары соңрак әймен, инде кирпич, инде кровля икән. Синең турында сөйләшәсе килгән иде. Син кайсы якныкы? Каян ничек шундый танылу каян килде, ничек ул синең тырышлыкмы, или Аллаһ Тәгаләнең шулай син әйтәсең ишмәдә килеп чыкты дигән ниндидер чудо дип әйтимме? Син аны ничек оцениваешь үзең? Мин аны килеп чыгып, мин үзем Оренбург ягыннан инде күпләр беләдер. Севенре Бакай дигән авылдан, авыл малае мин. Габади әти тракторчы, ягъни мәктәптә идән юучы, җыштыручы. Булып эшләделәр инде, хәзер инде пенсиядалар. Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге һәрберебезнең дә синең шулай эшләвеңдә, яшәвеңдә, менә егетләребезнең дә, бу егетләрнең дә язмыш шулай язылган. Аллаһ Тәгалә кирәк вакытта тудырган. Без кашан туганыбызны белмәдек, ничек эшләячәгебезне, ничек яшәячәгебезне белмәдек. Без хыялланабыз, планлаштырабыз, хыялланабыз. Аллаһ Тәгалә безгә үзенең планы. Мин бу бер тәкъдир дим, язмыш дим, һәм Аллаһ Тәгалә бүләге дип кенә уйлыйм. Монда теге мин иттем. Күп генә тырышсаң да, әгәр Аллаһ Тәгалә ишекләрне ачмый икән сиңа, син бер эш алмыйсың дип уйлыйм мин. Менә шул барса Аллаһ Тәгаләдән.
Синең репертуарда бит инде бик күп җырлар, бик күп чыгышлар. Синең менә иң истә калган берәр чыгышыңда или иң яратып чыгыш ясый торган йөреңме бармы шундый теге? Ул һәрбер кешенең бар бит. Минем мәсәлән бар теге проектлар буенча мәсәлән әйтәм дә, теге эши торган проектлар бар, әйме? Бар кайбер проектлар просто төзисең кирәк, ну төзергә сыйлагач кына, әйме? Менә сездә ничек менә ул нидә? Ну, сәхнәдә әз генә аерыла ул, беләсең, аңлыйсыңмы, менә программада җырлана бер 18-17 җыр. Аның бөтен җырын да баштан автор язып биргәч кабул итәсең, үзең аша үткәрәсең. Әгәр үзең аша үткәреп, ул җыр сиңа ошамый икән, сиңа теге кирәк дип кенә җырлыйсың икән, тамашачы да шулай гына кабул итәчәк аны. Ярар, бу кирәк дип җырлады, без дә ярар җырлап бетергәч азак. Юк, сен әйтә, менә бу моментта мин әйтәс килә, мин моны прорабларга әйтәм, әйме, планерка вакытында. Һәрбер йортны салган вакытта үзегезгә салган шикелле салыгыз. Менә шуның шикелле килеп чыга. Программада, концертта, җырларда, мәзәгедә, әгәр синең үзеңә кызык түгел икән, шулык мәзәк, шулык сөйли торган әйбер. Ул тамашачыга да, ул кешегә дә кызык түгел. Җырда шулай, үзең яратмыйсың икән ул җырны, аны тамашачы да яратмый. Ул теге энергетик ничектер барыбер бирелә бит инде, сизелә, ул аңлашылып тора торган әйберләр. Яратып җырлана торган җырлар байтак инде менә ул теге артистның шундый сорау теге. Әйдә, берәр куплетын да хәзер яратып җырлый торган. Белмим инде, менә соңгарада нәрсә җырлап берем икән инде мин. Миңа барсы да шуй. Мин бик күп сорыйлар менә Илдар Нугмановның җыры, Айдар Темирбаев белән дә эшлибез, бик авторлар белән эшлибез инде. Менә иң шундый момент ул, беләсең ничек, мәзәкчегә менә миңа давай анекдот сөйлә дисәләр, шал бөтен мәзәк юкка чыга китә. Теге җырлар дигәч, үзем җырлаган җырлар резко онытылды да китте инде ул теге. Айдар абыйның җырын бик яратып җырлап бирдем мин 4 еллар, хәзер дә әле сорыйлар аны. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм, әйдә. Шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә дигән җыры бар. Илдар Нугманов бик күп җырлап кетсәң, Безнең каналда булганы юк иде әле мондай җырлар, мондай ниләр, Аллага шөкер, ярый. Да, гаилә ничек, хатынга ошыймы, самое главное? Балага, хатынга, аларга бит инде йорт менә. Мин үзем дә ир кеше буларак, мәсәлән, үземә йорт төзедем тоже, мен әйтәм. Сезгә ошасын, самое главное. Без бит инде барбер. Син гастрольләрдә, ниләрдә име күбрәк хатын кыз инең теге Бу проектны менә дөрес әйтәсең сен, чыннан да интернеттә, Instagram заманасы бит, интернет заманасы. Хатын эзләп тапкан, ошо ине фотографиясын күрсәтә, ул просто компьютерный гына бит. Андый юктырдыр да бәлки. Кара да шул ошады ди. Мин әйтәм, ну ярар, без инде бик күп сайландык, карандык. Всё, мен әйтәм, ошо икән, давай шуны әйтик, аннары шул сезне дә күрсәттек, иттек дә, эшләрен карадык да. Хатынга бик сирәк килә ул номерга синең шикелле ул видеода Instagramнары карап бара. Менә 3нче көнне генә килеп карап киттек, эштән шуны. Аларга да бик шый, миңа да бик шый, исламга да бик шый, улыма да ул инде бөтен бүлмәләрне карап бирә. Монда да бассейн була, аларга исламга самыйлар бассейн кирәк. Бу бүлмәгә дә бассейн куябыз, бу бүлмәгә дә бассейн куябыз. Балага шушы бассейн кирәк буга инде. Бассейн өчен мунчасын ясарбыз инде. Ошый, барыбызга да ошый, әлеге эшләгән эшләр. Ярый, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Йорт салу ул бит инде бик зур, бик такой важный, бик мөһим адым бит кеше өчен. Мәсәлән, кешеләр кемнәрдер квартирасын сата, кемдер гомер буе әзерләнә. И күп кеше уйлана, кемгә ышанып тапшырырга беренчедән, именно нинди проект сайларга, кайсы урынын сайларга, бик эмоциональ. Син кешеләргә нәрсә тәкъдим итер идең менә чиракта? Ничек менә син уздың менә бу этапны? Бу этапны беләсең ничек? Менә баягы сүзләргә яңадан әйләнеп кайтырга кала инде. Аллаһ Тәгалә менә язмыш. Менә күршедә минем Фәрит Фәйзрахманов тоже жаш егет, ул моннан участок алган, һәм ул миңа тәкъдим итте. Иң беренче тәләр бит әле. Диндә дә бардыр бәлки. Күршен үзеңнән дә әйбәт булсын диләр, әйме? Менә мин сокланып, шатланып куйдым, әйтәм, всё, күрше уже минем якын дус, теге яхшы кеше, мин аны шулай бәялим. Һәм ул күрсәтә миңа шушы урынны, әтиәниләрен дә килдем, карадылар да, үзем дә син әйтмешем, теге тарсына торган, әллә бу минем урыным, әллә бу минем урын түгелме? Миңа монда ничек булыр, нәрсә булыр? Ошады урыны, аннары әти иң беренче килеп монда азаннар әйтеп, храннарда да, шуннан алар башланды икенче көн агачларны җыеп, урнаштырып куйдык. И берничә бер ел үткәч, бер ел түгел инде. Кышны чыктык та, монда килдек, менә сезне очраштык бит, шуннан китте. Менә бу язмыш иртә, бу Аллаһ Тәгалә иртә дип уйлыйм. Ну, менә шул бисмилла әйтеп башлаган эш. Башлаган эш, бисмилла белән бара. Аллага тапшырырга, куркмыш эшләргә, инде теге бик артык икеләнеп тә торырга түгел. Сайланган кайлык каласың ул теге булай. Бер тапкыр яшибез. Аллаһ Тәгалә биргән гомерне матур итеп тә, дөрес итеп тә әлбәттә эшләргә кирәк инде теге.
ярар барыбер тегенде дип төзүчүлөр бик көптөр. Сизден де әйбәт төзүчүлөр бардыр, сизден намного начар төзүчүлөр да бардыр. Мен теге сизден генә мактап әйтүем түгел. Но мин үз чиратында үз фикеремне генә әйтәм. Мин сезнең белән ялгышмадым дип саныйм. Ахырына хәтле шулай барсын. Теге нитеп әйтүем дә түгел. Шулай булсын. Әле безнең 3нче выпуск була, Алла теләсә, ахырдан Эшләп бетергәч мин менә шул дөресен точно шунда әйтәчәкмен. Бүгенгә 99% мин канәгать. Аллаһка шөкер. Ладно, ярый, әйдә домны да карап әйләник инде. Әйдә. Нинди материаллар син ничек сайладың, ничегрәк? Бу теге Инстаграмда койдым да бер көнне. Әле анда менә бу түбәләре күренмидер, менә булай гына торды бит инде бер әле. Мен инде мәйтәм, менә живописныйда, поселогында самый матур йорт сул була дип язып куйган идем, миңа язалар. А нәрсәсе белән аерыласың ул? Обычно дөрмит ул диләр. Әйе, бүген төшереп куйдым Инстаграмга, мәйтәм, хәзер уже менә кичкенә генә булса да, теге замок уже, замок виды, теге алды. Шулай күрсәтә. Менә бу кирпич ручной формовка бит инде синең белый шов бик матур күренә инде ул мәсәлән, аерылып тора теге Үзебезгә дә ошады. Син монда газда кергән. Менә мин бит сиңа теге кара менә бу кирпичтән ак белән бәйликмәләр дигән син тоже менә синең фикер бит. Менә булай булса матур була дип менә әйбәт менә сезне тыңлау дөрес эшләдем. Хатынга да ниләргә дә ошады, урыбызга да ошады. Түбә инде мягкая кровля, катапал иң яхшы бүгенге көндә үзен рекомендовать иткән иң теге аның ничә жыл анда 30 жыл микән, 50 жыл микән дип нитәләр инде. Реально әйбәт качественный теге шулай була күрсен, шулай була күрсен. Хәтта тәрәзәләр куясы кала и можно инде эченә уже тотынырга. Аватласа. Бигәс теге кырып та бетеребез ул инде бөтен иләрдә каралыр. Рәхәтле күреп. Самое ансы самое главное. Рәхәтен күрергә булсын. Бер үк теге мактанып йөриләр икән дип уйлый күрмәгез. Андый максат белән түгел. Ничек бар шулай? Так, Рифат, безнең теге юлда комментарийлар булган иде, әйме? Бу юлы әйдәгез үзебезнең подписчикларга берәр подарокмы, бүләк, берәр нәрсә эшлибезме? Белмим, әйтәм. Нинди бүләк эшлибез? Нәрсә дип әйтәсең менә? Кирпич бирекме, цемент бирекме, крыша ясыйкмы? Әйдә, бөтен нәрсә алыр өчен акча кирәк. Әйдә, акча разыграем. Давай. Миннән, допустим, комментарийлар языгыз күп иттереп, неограниченное количество комментарийга языгыз. Сезнең яраткан, яратып тыңлый торган җырыгыз Рифатның репертуарына. Әйме? Ярыймы шулай? Ярый, конечно. Шуны комментарийда языгыз. Берничә язсагыз да була, берничә тапкыр язсагыз да була. Выпуск чыкканнан соң ничә бер атнадан соң или бер атна күп инде ул. Чыкканнан соң бер 3 көннән соң, мәсәлән, давайте 3 көннән соң случайным образом безнең егетләр эшләрләр, разыграем. Беренче урынга приз 1000 рублей, икенче урынга 500 рублей, өченче урынга Качкачабыз. Сөйләштек. Өченче урынга үзем 500 сум бирәм. Все булды. Все, сөйләштек. Бүгенге чыгышны, бүгенге выпускны ахырына кадәр карап бетергәнегез өчен сезгә рәхмәт. Рифат, сиңа рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Безнең каналда Ханский домга подписываться итегез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Подписываться итеп кенә калмагыз. Төзлетегез.